Дұға қылып та, йөрәге битараф кешегә Аллаһ җавап бирми дигән бер хәдис бар. Бүгенге геройларыбызның йөрәкләре исә битараф түгел. Алар һәр мизгелдә кичен тәрәзәдә җемелдәгән утлар сыман нур балкыйм әле дип тибә. Әнә шундый нурлы да, бәрәкәтле дә, матур да гаилә белән танышырбыз бүген. Икесе дә дугалы күңел булган Ләйсән белән Зөфәрне Мөхәммәдия мәдрәсәсендә гыйлем алган юллар таныштыра. Сабый чактан иманлы бул балам дигән үгет нәсихәтне ишетеп үскән Зөфәрнең дә, тамырлары Мамадыш якларына бәйле Ләйсәннең дә тәкъдиренә язылган ният була бу. Һәр гамәл нияттән башлана. Biz ikimiz de Mөхәммәдия мәдрәсәсендә укыйдык ул вакытларда. Ләйсән инде кичке бүлектә, мин читтән торып укыйдырым. Менә шулай бер вакытны инде яшем дә бара. Әйтәм, өйләнергә кирәк дип үземә шулай торып әйтәдерим инде. Шулай бер староста янына бардым да, әйтәм, таныштырыгыз әле мине, дидем дә инде. Шулай торып миңа күпмедер вакыттан бер телефон тоттырдылар. Мин телефоннан шалтыраттым. Сөйләшкәндә күңелемә ошады Ләйсәннең тавышы. Шул көнне очрашырга билгеләдек тә инде урынны. Сәгать 5-ләрдә. Бу безнең Кремль территориясендә булды инде. Инде мин очрашканда ук сразу үземнең ниятләремне әйттем. Әйтәм, мин инде булай торып очрашып, шундый матур гаилә корыр өчен шундый ниятләр белән танышырга телим дип әйттем инде сразу. Нәрсәгә җавап бирдең сонда исә ул вакытта? Тормыштагы иң мөһим адымга аны булай дип тиз генә җавап биреп булмый инде. Шулай уйлашып, Икебезнең дә күңелебезгә ошадык инде шул. 2 ай йөргәнбездер шулай торып. Әллә нигә бергә. Июнь айында очраштык, сентябрьдә инде уже никах укыдык. Шул. Әти-әниләрегезне белештегезме соң? Инде, әлбәттә. Минем әти Зөфәрнең алдашлардан сораштырган инде. Сораштырып, белешеп, анарына инде риза булды. Бик җаваплы караган инде әтиең. Инде, субханалла. Нәсел нәсәбәсен белешеп. Инде белешмичә булмый. Мин сразу аңладым. Кайсы сыйфатлары җәлеп итте сине Ләйсән Зөфәрнең? Намаз укучы, ислам динендә булучы кешеләр бик күп түгел бит инде ул вакытта. Мин үзем дә намазда булгач, иң беренче шул ислам динендә булуы. Без шулай инде теге плюс-минус шикеллебез. Мин спокойно, шундый, Ләйсән әзрәк безнең шундый кызу каннырак. Шуңа күрә тыныч булуы, уйлап эшләүе. Тоткарлап торабыз инде без. Ләйсән инде башласа, мин әзрәк кысам. Мин әкренәйсәм, Ләйсән мине тарта, шайтырып, әкрен генә барабыз инде. Ул әйтсә, сүзен уйлап кына әйтә, шулай итеп күп сөйләшмәй, буш сүз сөйләмәй. Ул шундый нәрсә бар бит. Дуга дигән нәрсә дә бар. Инде очрашкан чук инде шундый гел төнге намазлар укып, шулай итеп дугалар кылып инде шундый минем инде уже күз алдына килде инде ул минем. Минем даже менә шундый ничек дип әйтим инде кыз балаларында инде менә шундый өчәү булачак дигән кыз бала минем уже күңелемә сеңде ул. Миңа беренче тапкыр шалтыраттаудан, беренче тапкыр сөйләшүдән соң инде мин инде үземчә дуга кылдым, Аллаһтан сорадым. Шушы менә очрашуга барганда инде ахыры хәерле булса, минем күңелемә тынычлык бир дип. Күрешүгә сразу мин инде тынычланып, ярар, менә хәерледер дип уйлап Аллаһка тапшырдым инде. Хәзер инде мин 4 кыз бала өчен дуга кылам. Хәзер инде Аллаһтан сорыйм, безнең кызларыбызга да инде шундый хәерле кияүләр насыйп итсен дип. Әниләрегез, якыннарыгыз менә бик тиз кавышасыз бер-берегезне, белмисез бит әле дип алай каршып тормадылармы? Әйтеп килделәр, Булды, андый сүзләрдә булды инде. Менә минем күз алдымда бик күп парлар бар. Бик озак йөрүчеләр. Еллар буе йөрделәр дә, аннары өйләнешүгә 1-2 елда аерылып та куйдылар. Менә шундый мисаллар күп булгач, мин инде уйладым. Алай итеп озак йөрүдән файда юк. Барыбер бер-берегезне белеп бетереп булмый. Шуңа күрә Аллаһка тапшырып, Ир белән хатын бер-берсенә китап сыман. Һәр көн сайын яңа хикәяте ачыламы?
Әллә инде күз карашыннан ук әйтеләсе фикерне чамалап гомер итәләрме? Монысы һәр гаиләдә үзенчә. Без бит инде Коръәннән укып беләбез, хәдисләрдән, хатын-кыз ул кәкре кабыргадан яратылган. Шуңа күрә төрле чаклар булганда да инде шуларны укып, белеп инде бәрбер кабырганы турайтып булмый. Шуңа күрә андый нәрсәләргә төрле чак булганда инде без әкрен генә юлын табабыз инде. Зуфар меннән зуррак бит, 7 яшькә. Әле мин туганда ул инде мәктәпкә киткән кеше. Шуңа күрә ул белергә тиеш дип уйлыйм инде. Ярар, эшләсен дип инде. Аны алга җибәрәсең инде. Беләдер дип. И чынлап та шулай булып чыга инде аннары. Җил яңгырмы, кар буранмы, Габдуллиннар үз гаиләләре табында булган икмәкне башкалар белән дә бүлешә. Без дә үз өлешебезне кертергә булдык. Дугаларның гаҗәеп тәсирендә кавышкан Зөфәр белән Ләйсәнне күңелләренә салынган игелек нуры да берләштерә. Моңарчы һәр икесе аерым-аерым әйләнә-тирәдәгеләргә кулдан килгәнчә ярдәм итеп яшәсә, гаилә кыргач, бу максатлар тагын да ныгый. Зөфәр хәзрәт тормышларында кыен хәлдә калганнар, мохтаҗлар белән эшләүче Приют человека исемле иганәчеләр тырышлыгы белән булдырылган зур проектның лаеш бүлеге җитәкчесе. Добрый день. Добрый день. Как у вас дела? Да как вам сказать, может быть лучше, но как есть. Хорошо, как обычно мы пришли. Спасибо. Сегодня Спасибо. мандаринка. Ой. Очень вкусные тефтели. Спасибо большое. Хлебушек и пряники. Хорошо, спасибо Вот, большое. приятного аппетита. С ребятами придем там. Да, спасибо, что вы есть, потому что, вы знаете, когда есть человеческое участие, я считаю, всегда очень хорошо. А без этого было вообще плохо. Вот так. Мәхәллә халкы Зөфәр хәзрәтне имам устаз буларак та хөрмәт итә. Үзеннән дә, хәләленнән дә ифрат күп көч, күңел җылысы, сабырлык таләп итүче тагын бер юнәлештә хезмәт куя. Анысы балалар йортында тәрбияче вазифалары. Биредә гади эш урыны итеп карап, билгеле бер вакытка килеп, тиешле сәгате үткәч, бар мәшәкатьләрне ишек артында ябып калдырып, кайтып китә алмыйсың. Язмышларына ятимлек җиле язылган балалар белән эшләүнең никадәр катлаулы икәнлеген дәлилләү урынсыздыр. Өсләре бөтен, тамаклары тук, яшәү шартлары уңайлы булса да, карашларына сагыш, тирә-юньгә шикләнеп карау хисе сарылган. Әнә менә бикләнәм дигән бала күңеленә ачкыч табасы бар. Без инде өйләнешкәннән соң инде гаилә курганнан соң без әзрәк Казанда торып алдык. Аннан соң инде монда Лаешка кайттык. Башта Ләйсән барып керде балалар йортына, аннан соң аның артыннан мин барып кердем инде. Бер артлы. Бер артлы. Балалар шит булмый дип әйтәбез бит инде. Менә үз балаңа ярату ул инде ул тугач ук күңелдә, йөрәктә ярала. Ә менә башка балаларга йөрәгеңнең җылысын бирү, аларны да йөрәгеңә сыендыру. Ничек икән ул? Дин ягыннан да ул хуплана бит. Менә безнең Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлламның шундый хәдисләре дә бар бит. Ул әйтәдер, өстәл янында утырганда ятим булмаса, мин ашарга утырмыйм ди. Шундыйрак. И аннан соң инде ятим баланың шиктеп әйтим инде, аның дугалары да кабул була, һәм шулай ук бәрәкәт тә килә. Зөфәр хәзрәтнең дә, Ләйсәннең дә шактый еллар балалар йортында эшләүе эссез узмый. Күз алларында үсеп, берничә гаиләдә булып, ниндидер сәбәпләр аркасында якыннары дип кабул итә алмаган Ксенияны, мулла кушкан исеме Алияны үзләренең 3 кызлары янына сыендыралар. Большое спасибо, что она приняла меня, мой характер. Это, наверное, ей очень трудно было. Вот. А Зөфәр абый? Зуфар абый, он такой строгий, тоже хороший человек. Ә кызлар? Ничек кабул иттеләр сине? Дуслармы сез? Я. Нәрсәләр эшлисез бергә? Мин Диләрә белән через день посуду моем.
Бассейнга йөрибез, Дилара белән мәчеткә йөрибез, по субботам. По дому дела разные делаем. Ятим бала алдык дип әйтүе үк сискәндереп куя кайберәүләрне. Аны гаиләңә үзенең тулы бер галәме белән сыендыра белергә, бер адым атлагач туктап калмаска да кирәк. Ләйсән ханым, әнә шулай төрле сораулар арасында югалып, җеп өчен бутамас өчен киңәш табыш төркеме клубы да оештырган. Ул теге яки бу мәсьәләне шишу юлын табу өчен дә, фикердәшләр белән уйларны уртаклашып, нәтиҗә ясау өчен дә бик кирәкле хезмәт. Әмма бу эшне ул һич кенә дә авырсынмый. Гаиләдә иң әүвәл ир хатыны, әни, хуҗабикә икәнлеген дә онытмый. Кызлар, гаилә табынына бүген нинди затлы ризык кунаклар икән? Нәрсә әзерлисез? Иң беренче чиратта бәлеш пешерәбез инде без. Еш пешерәсезме соң зур бәлешне? Әллә кунаклар килгәндәме? Кунаклар килгәндә инде, гадәттә, күбрәк. Кайбер чакта үзләре дә пешереп куялар кызлар, бергәләшеп. Әни эштә булганда. Нәрсәләр пешерәсез кызлар? Кыстыбый, бешмәкләр пешерәбез. Әни дә юк вакыттаймы? Субханалла. Ләйсән, менә үзең үскән вакытта, әниең белән шулай кухня тирәсендә, аш бүлмәсендә әвәрә килеп үстеңме? Әллә инде әти-әниләр эштә мустақил рәвештә өйрәндеңме? Күбрәк әбием белән. Минем әбием, әнинең әнисе, безнең белән яшәде инде соңгы 5 елны. Шул вакытта менә мин мәктәптән кайтуга, ул инде уйлап, бер нәрсә уйлап куяды, бүген менә буны пешерәбез кызым, әйдә булай итик дип, бергә пешерәдек. Әни әтинең эштән кайтуына пешергән буладык. Шуңа күрә минем әниемдә инде шулай ук минем балаларым белән дә пешергәнгә, татар халык ризыкларын пешерергә өйрәткәненә мин бик куанам инде. Балалар Әби тәрбиясе бик мөһим инде. Әйе, мөһим. Балалар өчен. Гел килеп торамы соң әбиегез? Әйе. Әби ерак тормый безнең. Атна сайын, атнага 2 тапкыр булабыз да. Үзебез дә килеп барып йөрибез инде. Икенче әбиебез дә ерак кына тормый, лайышта гына тора. Чагыштырасыңмы менә үзеңнең балачагыңны һәм балаларыңның балачагын? Әйе инде, әлбәттә. Ничек әни безне үстерде, шулай без дә үстерәбез инде балаларны. Әле мин дә күп балалы гаиләдән, Зуфар да күп балалы гаиләдән. Без 3, алар 5. Ничек аларны тәрбияләгәннәр? Менә без дә шулай тәрбияләргә тырышабыз инде. Әни динле, ул инде кече елгадан килен булып килгәчтен дә инде Мәңгескегә, ул инде намазларын калдырмаган, шул дини нәселләре үк динле инде. Нинди тәрбия алып үстегез? Сабый чактан 3 балалы, 5 балалы гаилә. Безнең әни гадел, шундый гел гаделлекне күрде инде. Кайда да булса берәр нинди гаделсезлек күрсә, шуның өчен дә эче пошадыр инде. Без дә шуңа күрә инде безне дә шулай итеп гадел булырга өйрәтте инде. Шундыйрак мөхиттә үстек инде. Хезмәт тоеп инде барып авыл җирендә булгачтан инде хайван да сыралдан да терлек башта булды. Үзегезнең балаларга карата гадел булып бетеп буламы? Төрле чак була торгандыр инде. Әзрәк катыракта булам инде. Яшәрәк вакытта инде әзрәк риминне дә чыгарам инде. Лугайганнарга инде анда сүз белән генә киреңне аңлатырга тырышам инде. Булай андый нәрсәләр юк. Безнең инде без үскәндә шифонер өстендә торадыр камчы, анда шундый нәрсә, андый нәрсәләрне без тойдык инде. Ул шкаф башыннан камчы төшкән шаклар шактый була идеме соң? Буладыр. Кызларга карата алай түгелдер инде, чөнки кыз бала өйдә кунак кына бит әле ул. Юк, инде алай түгел. Анда бүтәнчәрәк инде тәрбия. Хәзер бит безнең инде заманасы да бүтән төрле. Күбрәк тәрбия дигәндә без алар белән инде күбрәк сөйләшергә, менә алар белән менә без китаплар укыйбыз, шулай итеп берәр җиргә табигатькә чыгабыз анда. Монда инде Ләйсәнгә рәхмәт, ул күбрәк андый нәрсәгә инде оештыручы безнең. Анда җәй көннәрендә велосипед белән инде, кыш көннәрендә чаңгылар белән, чаналар белән тауга барабыз. Тәрбия ул коры гына өйрәтү түгел. Тәрбия ул гел янында булу баланың, гел сөйләшеп тору. Аның
нәрсә уйлаганын, нәрсә эшләгәнен, мәктәптә нишләп йөргәннәрен, кем белән дус түгел, бөтенсен белеп торырга кирәк инде миңа. Кызларымның, дус кызларымның гаиләләре белән мин дус, без дус. Вот шунысы бар. Без үскәндә инде әниләрнең вакытлары кысанрак булгандыр, ул 90-нчы елларда бик икенче төрлерәк. Без урамда күбрәк үстек, урамда уйнап, ә хәзер инде балалар гел яныбызда. Урамга чыксак, бергә чыгабыз балалар белән. Өйдә эшләсәк, бергә эшлибез, ял итәргә барсак, бергә ял итәбез. Бик күп әтиәниләр вакыт юклыкка зарлана. Менә шуны ничек җиткерергә икән? Телевизор карамаскадыр. Без телевизор карамыйбыз диргә була, телефонда утырмыйбыз диргә була. Шул иң мөһим информацияны гына алабыз да бетте шуның белән. Яңаклар карыйбыз инде. Кайбер чакта бергәләшеп, берәр кино карарга, я мультфильм карый алабыз. Анда инде әйтергә дә булыр иде. Эй, бала, мин эштән кайттым, арып кайттым дип телефонда тоттырырга инде. Ну, ансы инде тәрбия булмый. Ташу дип инде җыенып чыгып китәсез инде. Төрле чак була инде. Әйе. Ләйсән белән тәрбия мәсьәләсендә фикерләр туры килмәгән вакытлар буламы? Булгалый, андый чакларда булгалый. Ләйсән катырак була инде. Мин әзрәк балаларга әзрәк шундый йомшаграк та булам. Оннан соң әзрәк шундый чаклар да булгалый инде. Син балаларга йомшаграк карыйсың дип, бергә булырга дип, бер нине тотып барырга кирәк дип, Ләйсән дә миңа әзрәк шелтә белдерә инде. Кабул итәсең шелтәне? Әйе инде. Кая барасың? Камыр әвәләнә, җайлап кына. Үзең яратасыңмы соң монда эшләрне, Ләйсән? Ашарга пешерүләр, хуҗалыктагы эшләр. Яратам инде. Әллә кирәк булганга гына эшлисеңме? Тиеш булганга гына. Кызлар белән бергә эшләгәндә тиз була инде, тиз, җиңел. Балалар белән Вакыт үттерү. Вакыт үткәрү кызыграк, бергәләшеп. Әби әйтә, кызым, пешергәнең безгә булса да, өйрәнгәнең үзеңә булыр дия. Шуның шикелле бергә пешергәндә күңелле була инде. Сез менә кыз балаларны хуҗабикә буласың дип тәрбиялисезме? Әллә инде үзе бер җайга гына барган тәрбияме? Юк, мин чынлап та үзем дә шулай уйлыйм. Менә без мәктәптә укыганда безгә гел әйтәләр, син үскәч кем буласың? Нинди эштә эшләячәксең? Син тырыш, син үскәч менә кем булырсың дияләр. Ничектер мәктәптә әйтәләр, әле садикта әйтәләр, туганнар, бөтен кеше сорый, син үскәч кем буласың дип. Ничектер без әйтәдек, менә я укытучы булам, я врач булам, я кем булам, я космонавт булам диядек. Ничектер әйтмәдек, әни булам дип. Мин әйбәт хатын, әйбәт әни булачакмын дип әйтмәдек. Бала профессионально үссен өчен, үскәч зур урыннарда эшләсен өчен, укысын өчен бик күп вакыт, игътибар, көч бирелә. Ә менә нинди әни булачак, нинди хатын булачакка бик күп вакыт бирелмәде дип уйлыйм. Шуңа күрә хәзердә инде менә мәчетләрдә шундый клублар ачыла, булачак уңган килен дигән менә шундый ниләр, мин бик шатланам инде. Безнең мәчеттә дә ачарга торабыз менә шундый клуб. Яшь үсмерләр өчен инде, кызлар өчен. Кызларның гаиләдә әни булырга әзерләнеп үсүләренең мөһимлеген фикерләшкәндә, бәлешнең дә мишкә керер чагын тизләттек. Ул арада хатын-кызлар табынында киләде, күрешү мизгелләренең берсе артына икенчесе ялганды. Тапшыруыбызның бер геройлары икенчеләре белән танышуга күпер сәбәпче булган очраклар, әлхәмдүлилләһи шөкер, бар. Һәм менә бүген нәкъ шундый очракларның берсе. Безнең әле күптән түгел генә ямьле җәй айларында Азат һәм Гөлнара Нурмөхәммәтовлар гаиләсе белән таныштырган идек сезне. Хәзер инде Гөлнара безне лаешка чакырды. Шундый мәртәбәле матур гаилә безнең лаешта да гомер итә дип. Чынлап та безнең инде Зөфәр хәзрәт белән Ләйсән гаиләсе мәртәбәле, лаешта инде аларны белмәүче кешеләр бик аздыр. Шундый үрнәк гаилә минем өчен, чөнки алар үзләре өчен генә түгел, Аллаһ ризалыгы өчен бик күп изге эшләрдә дә катнаша, шул эшләрне бик актив алып бара. Мәчеттә нинди генә матур чаралар үтмәсен, аларның да инде өлешләре бик зур. Әле алар бит әле балалар йортында да эшли, Ләйсән ул
Без инде алар белән дә таныштык, шул кадәр дулкынландыргыч мизгелләр булды ул. Чөнки балалар темасы бит инде ул һәрберебезгә якын, кадерле, бигрәк тә гаиләдә. Мәдинә ханым һәрбер сүзгә әйе дип утыра. Оныклар белән әвәрә килергә вакытыгыз каламы соң? Оныклар инде алар белеккә чакта минем белән үстеләр. Булгандыр инде аның авыр вакытларда. Хәзер онытылды инде. Хәзер бергә менә кызлар үстеләр. Кызлар булышалар хәзер. Барсы да уңганнар. Барсы да уңганнар. Әлхәмдүлилләх. Бик уңганнар. Сүзне тыңлыйлар. Сөйләшәбез икән без гаилә турында, әлбәттә аның тамырларын барлауда бик мөһим бит әле. Ләйсән инде безгә сөйләп алды, менә әтиләр ягыннан төзүчеләр дә булган, табиблар да бар, нәсел-нәсәбәдә дип. Сезнең якта шәҗәрәгә күз салсак. Зуфарның нәселе, әби бабайлары, әни әтиләре, алар инде бик хөрмәтле нәселдән. Алар инде коммунизм вакытында да Коръән укучылар, намаз укучылардан. Үзләре, әти-әниләр шундый туры юлда булганга күрә инде аларның дугалары кабул булгандыр. Менә без дә инде, абый, әниләр дә инде шушы туры юлдан барып Балаларны да шулай тәрбияләргә тырышасыз бит инде. Балаларны да Һәрберсе тәрбияләргә тырышабыз. Зөфәр хәзрәт менә кызлар белән инде бәлеш ясаганда бер зур серне шиштеләр әле миңа. Без ди аның кайтканын бик сагынып көтеп торабыз инде ди. Һәр вакыт бәлеш белән каршылыйбыз диләр. Алар әйткәч дөрестер инде. Бу инде шаярту гына. Бәйрәмнәрдә инде безнең бәйрәмнәребез бәлешсез үтмәй. Ләйсән безнең бәлеш пешерергә бик ярата. Әби дә бергә алар инде шундый бәйрәм, безнең бәйрәмнәребез инде бәлешсез үтмәй. Үзегез ризык тирәсендә кайнашырга яратасызмы соң? Мин алар йокыдан торырга иртә белән кыймак пешереп куям. Субханалла. Бусы шаярту булдымы? Юк, Тәмле пешерәме соң? тәмле. Тузлы булмыймы? Иртә белән мин намазга барам. Намаз бит инде хәзер генә ул менә сәгать ничәгә күчте. Җәйгә таба инде ул безнең иртә беләнгә күчә өчен яз көзләрдә анда иртәрәк була. Шул мәчеттән кайтам, эшкә барырга әле вакыт күп, анда сәгать ярым, 2 сәгать вакыт була. Шуларда мен әйтәм, вакытым бушка узмасын дип кайтырып. Кызларны куандырасыз инде. Эшен башкарган кешегә күңелең киң булса дип әйтү бик җиңел генә әйтәләр Гөлнара. Әмма шушы күңел киңлеге артында күпме көч тә, хезмәт тә, сабырлык та бит әле. Шундыктан Зөфәр хәзрәт белән Ләйсән алар бик тыйнак кешеләр. Ләйсән инде ул тернәкләндерү үзәгендә безнең инде инвалид балалар белән эшли. Ул анда бөтен күңел җылысын сала. Гөлнара әйдәле мондый мастер-класс үткәрә. Гөлнара әйдә моны эшләргә әле. Алар монда сөйләп кенә бетермиләр. Аларның эшләгән эшләрен әйтеп бетереп булмый. Менә Мәдинә апа да беләдер инде, чөнки балаларны кайчакта Мәдинә апага карага туры килә. Шуның өстәвенә әле монда өйдә бит әле тагын бер әби бар. Ул әбине дә карарга кирәк, аны килергә кирәк, күпме көч кирәк. Аларның йөрәкләре бик зур. Әмма менә алар аны монда бик тыйнак кына итеп, яки әз генә итеп кенә сөйлиләр. Чынлыкта алар инде җәмгыять өчен бик зур, бик файдалы эш эшлиләр. Тыйнаклык, күркәм холык адәм баласының иң күркәм сыйфатларының берсе дип, ул инде халык әйтемнәрендә дә еш кабатлана, хәдисләрдә дә телгә алына. Күп эшләр, зур эшләр башкарып та, менә шулай тыйнак булып кала белгән гаилә белән таныштык бүген. Һәм инде без сезгә ризалык биргәнегез өчен, үзегезнең гаиләгезгә кертеп, мәшәкатьләрен дә яшермичә сөйләдегез, сөенечләрегезне дә уртаклаштыгыз, үзенчәлекле юмор хисе белән дә күңелебезне күтәрдегез. Рәхмәтләребезне җиткерәбез. Безне караучы тамашачыларыбыз арасында да менә шундый гаиләләр күбрәк булсын иде. Үзе тыйнак та, тормышын да алып бара, гаиләсен дә бөтен итеп яшәтә. Һәм игелекле гамәлләре белән башкаларга үрнәк тә була белгәннәр. Бик өметләнәбез киләсе гаиләләребездә шундый булыр дип. Һәм инде минем менә шушы изге, матур айларда иң зур теләгем, без бүген башлаган идек чыгарылышыбызны дугалар белән. Дөресрәге менә Ләйсән сөйләде безгә, дугалар кылдым.
Зөфәр белән күрешкәнче иң әүвәл дугаларым кабул булды, әлхәмдүлилләһи шөкер дип. Тамашачыларыбызның да, сезнең дә, һәм менә шушы йортта кылынган дугалар да кабул булсын иде. Һәм инде һәр эшнең, һәр гамәлнең нияттән башланганын онытмыйк. Ниятләребез дә шушы игелекле, ихлас дугаларга нигезләнгән булсын.